Җирдә яшәү рәхәт, шундый рәхәт, җаным диеп дәрсә яканың. Җирдә яшәү рәхәт, бүтәннәргә җылы бирә алса ялканың. Җирдә яшәү рәхәт, әгәр тойсаң, бик күпләрнең рәхмәт дигән сүзен. Җирдә яшәү рәхәт, шундый рәхәт, әйбәт кеше булсаң әгәр үзең. Җирдә яшәү рәхәт, әгәр тойсаң, бик күпләрнең рәхмәт дигән сүзен. Җирдә яшәү рәхәт, шундый рәхәт, әйбәт кеше булсаң әгәр үзең. Әйбәт кеше булсаң әгәр үзең.